Мин бүген егетләр белән гаражда утырып аласы идем. Юк. Ну, Гөлчәчәге. Равил, юк. Без синең белән кичә обой сайларга барырга сөйләштек. Обойны бит иртәгә дә сайларга була. Салкын кабыгына суган турама әле. Иртәгә башың авыртачак. Эчәргә бармыйбыз без анда. Күзгә карап аякка симә. Равил, соңгы утырганнан соң вертолетларыңны оныттыңмыни? Дусларыңа бүген чыкмыйм диген. Мин ир-ат телим икән чыгам. Равил хатынының агуын ай ачуын чыгарма, минеке бөтенләй таба белән сукты. Өчебез дә матур гына утырабыз. Әй, өчебез дә матур гына айтып утыра алабыз бит инде без Равилдән башка. Безгә күбрәк калыр. Шулай бит. Рауль ни генә булса да, син безнең брат. Подкаблучник булсаң да, безнең брат. Мин барыбер чыгачакмын. Чыксаң, ятакның кайда икәнен оныт.